керек барда. У буден гене башланын чекилип жетти буга. Бу бит бары убуйда, бу бит бары убуйда. Якын келе башлады, ул такси чакыра. Ул темеке күрөттө, бу түтенин суура. Хәзер алар ятырга, эчимне укшыта. Һәм барысын башымда, ләкин ул аны күкрәген, кагыла күкрәгенә күлмәген. Ул салдыра хәзердә җибәр мине. Карый алмыйм үтерә бу һәм мине үз кулына ала ул. Көнчелек изгене дә батыра. Авыру бишек җырлары аклануында тончыгам. Ләкин бу түлисе хак язмыш мине чакыра. Ачыла үміт күзләр. Мин якты якта. Мин читлегемнән чыгам һәм хәлләр ярыйсы гына. Төшәм түбәнрәк, чөнки миңа кирәк барда. Үбүдән генә башланды, ничек килеп җитте буга. Бу бит бары убыйды, бу бит бары убыйды. Якын килә башлады, ул такси чакыра. Ул темеке күрәттә, бу төтенен суыра. Хәзер алар ятырга, эчимне укшыта. Һәм барысы башымда, ләкин ул аны күкрәген, кагыла күкрәгенә күлмәген. Ул салдыра хәзердә җибәр мине. Карый алмыйм үтерә бу һәм мине үз кулына ала ул. Көнчелек изгене дә батыра. Авыру бишек җырлары аклануында тончыгам. Ләкин бу түлисе хак язмыш мине чакыра. Ачыла үміт күзләр. Мин якты якта.